إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча улуглауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мөхәммәд ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән хак юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең рәхмәте белән хидаяткә күндерсә, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, динебез ислам. Ислам дине ул тәртип дине. Ул куелган кагыйдәләр һәм кануннар дине. Һәм ушбу кагыйдәләр, ушбу кануннар, ушбу хөкемнәр ул мәчет белән генә шикләнми. Ул тормышыбызның бөтен өлкәләрендә үз эченә ала торган, камил булган бер дин булып тора. Һәм бүген ушбу хутбәдә мин тормышыбызда очрый торган бер күренеш турында сөйлисем килә. Ул да булса юл хакы. Ничек итеп юл хакы үтәлә, аның нинди әдәпләре бар, кемгә тиешле һәм башкасы. Һәм Сахих аль-Бухари һәм Сахих Муслим хадисләр җыентыгында риваят кылынган хадистә Абу Саид аль-Худри, Аллаһ аннан разый булсын, әйтә: Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Юл уртасында бер кашанда утырмагыз." Һәм сахабалар моны ишеткәч, соң без бит юлда гына очрашабыз ди. Юлда күрешәбез, юлда җыелышабыз, сөйләшәбез дигәч, шунда Аллаһ илчесе әйтә: "Әгәр дә юл тирәсендә җыела калсагыз, алайса һич югы юл хакын үтәгез" ди. Һәм шунда сахабалар әйттеләр: "Нәрсә соң ул юл хакы? Нинди алар юл хаклары?" дигәч, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Юл хакы шул булыр. Беренчедән, күзләрегезне томалагыз, саклагыз. Икенчедән, кешегә зыян итмәгез. Өченчедән, сәламгә җавап кайтарыгыз һәм соңгысы, яхшылыкка, изгелеккә чакырыгыз һәм бозыклыктан тыегыз" диде. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә бу кагыйдәләр безгә бик тә кирәкле. Ул безгә бик тә актуаль. Без бу хакта бик сирәк кенә искә төшерәбез. Һәм бу кагыйдәләр юл уртасында гына түгел, тормышыбызның башка өлкәләрендә дә кулланырга тиешле булып тора. Беренчесе, күзләрне томалау, күзләрне саклау. Аллаһ Тәгалә Нур сүрәсендә 30-нчы аятында әйтә:
Кул лил муъминина ягудду мин абсарихим. Иман китергән ирләргә әйт, күзләрен төшерсеннәр, күзләрен сакласыннар ди. Ягъни харам булган, тыелган, шит ят хатыннарга күзләрегезне акайтып карамагыз диелә. Чөнки кайсы бер хадисләрдә бу әйтелә, шит хатынга карау ул иблиснең агуланган угы булып тора дип әйтә. Һәм зинага китерүче иң беренче адым, иң беренче баскыч, иң беренче дәрәҗә ул нәкъ менә тыелган әйбергә яки шит ят хатынга күзеңне тутырып карау булып санала. Һәм бу җәмәгать безнең тормышыбызда бик еш сизелә. Кайсы бер вакытта балалар белән, хатын белән урамга чыксаң, урамда йөргәндә каршыңа берәр кардәш очраса, ни гаҗәп, иң беренче иттереп хатыныңа карый. Аннан соң үзеңә карый, сәламләшә, исәнләшә. Ул бит җәмәгать бик зур әдәпсезлек. Кайсы бер вакытларда Рамазан айлары җиткәндә таравих булсынмы, ифтарлар булсынмы, кеше күп җыела, кешеләр килә мәчетләргә, авыз ачалар, ашыйлар, намаз укыйлар, һәм шунда кайвакыт мәчет ишегалларында, мәчет тирәләрендә кешеләр җыелып тора. Һәм бигрәк тә ирләр, яшь егетләр җыела. Һәм менә шул вакытта әгәр дә кырыеннан, яныннан берәр хатын яки бер яшь кыз үтеп китсә, алар бөтенесе шул кызны күзләре белән озатып калалар. Гел киткәнчегә хәтлек, уфукта югалганчыга хәтлек артыннан карап калалар. Кызганыч, хәтта кызы да шитләтеп, кырыйлатып узмый, нәкъ буларның уртасыннан узып чыгып китә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, менә бу бик ямсыз бер күренеш. Һәм былтырмы, 3нче елнымы, Казанда гәҗитләрдә язучы бер журналист хатын Казан мәчетләрендәге бөтен ифтарларны йөреп чыга. Бу мәчеттә шулай булды, теге мәчеттә шулай булды дип яза, һәм ул да менә шушы ямсыз күренешне сизеп ала. Һәм былай ди, хәтта тояк белән җир тырнаган ач айгырлар кебек карап торалар ди. Менә бу әгәр дә ниләрне күргән булсагыз, атларны һәм бигрәк тә яшь айгырларны әйме, аларны күз алдына китерсәгез, бурыннарыннан пар чыга, мыштыйлар нитәләр әйме, көчләре гел тамып тора гел, шулай бит. Менә шундыйларга ошый кала безнең яшьләребез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә бу әлбәттә Аллаһ илчесенең күзләрегезне тыегыз дигән сүзе иң беренче чиратта менә мондый очракларга юнәлдерелгән. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, шит ят хатыннарга караудан күзләребезне сакларга тиешбез. Шулай ук күзләрегезне томалагыз, күзләрегезне саклагыз дигән сүз ул әле күзләрегезне көнләшеп караудан, хөсетлектән, башка кешенең мал-мөлкәтенә кызыгып караудан саклагыз ди. Бу галимнәр моның тәфсирен китерәләр. Күз тидерүдән, яки кешегә ымсынып, яки кешегә начарлык белән, дошманлык белән карагыз дип, ул җәмәгать кай вакытта менә шулай да күренә. Кайсы бер вакытта кешене көнләшеп түгел, кешене мыскыллап карыйлар. Янәсе, кара инде нинди адәм актыгы, шулай бит, кара инде нинди ниле, әйме? Һәм шул рәвешле кешене мыскыл итеп, бөтен күз карашы белән шушы әйберне чагыштыралар. Кайсы бер вакытларда, әгәр дә берәр кардәш, берәр мөселман яңа машина алса, кайсы бер кешенең көнчелеге бөтен йөзенә генә түгел, бөтен тәненә чыга. Теге машинасы чыгып китеп, бөтенләй күз карашыннан югалганчыга хәтлек ул артыннан карап тора. Һәм менә бу мөхтәрәм җәмәгать, менә әйтерсең ки, моның эчендәге уйлары 5 ел элек кенә алган идең бит уятсыз машина, тагын алдың, уятың бармы? Дигән шикелле булып кала аның кыяфәте, мөхтәрәм җәмәгать. Ул бит көнчелек. Көнчелек изгелекләрне ничек итеп утта янган агач утыннары кебек юкка чыгара дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә, әгәр дә берәр кардәшеңдә нинди дә булса бер нигъмәтне күрсәң, көнләшүне тыя торган, бетерә торган иң беренче эш ул аңа бәрәкәт теләп дуа кылу. Машинасын алган икән, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен, исән имин йөрсен. Яңа йорт алган икән, Аллаһ Тәгалә тыныч гомер бирсен йортында. Өйләнешкән икән, Аллаһ Тәгалә сау-сәламәт изге балалар насип әйләсен дип дуа кылу. Һәм бәрәкәт сорау менә шул җәмәгать көнләшүне бетерер. Шулай ук кайсы бер вакытларда күз карашы кешегә әле күздә тидерергә мөмкин.
Һәм бигрәк тә яшь балаларга кагыла бу. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез күзләрегезне саклагыз ди, ягъни юлда булганда да үзеңне сөендерә торган, кызыктыра торган бер әйбер күрсәң, күз тидерүдән саклан. Ничек итеп? Аллаһ Тәгаләне зикр итеп. Зикрләреңне әйтеп, Субханаллаһ дип әйтеп. Әйме, һәм әти-әнисенә бәрәкәт теләп, әти-әнисенә дуга кылып, менә шул рәвешле күзләребезне саклый алабыз. Менә шул вакытта Аллаһ теләсә кешегә күздә тимәс. Һәм әйткәнемчә, мыскыл итеп карап, күз карашлары да ул да менә шушы тыелган эшләргә керә. Һәм динебездә кешене мыскыл итү, күз карашы белән, кулларың белән, сүзләрең белән кешене мыскыллау ул җәмәгать тәкәбберлек билгесе. Тәкәбберлек билгесе. Чөнки башкалардан көлгән, башкаларны мыскыл итеп караган кеше ул Аллаһ гына туктамый. Ул янәсе мин аннан яхшырак. Я же лучше его. Я поэтому над ним смеюсь, я поэтому над ним прикалываюсь, да? Потому что я лучше. Һәм шулай итеп ул үзен нәрсә эшли? Ул үзен өскә күтәрә. Бу җәмәгать тәкәбберлекнең башы. Алла сакласын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җәннәткә ди тузан бөртеге кадәр булса да тәкәбберлеге булган кеше җәннәткә кермәс дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм шуңа күрә кешене мыскыллап карау да ул да тыелган булып санала. Шулай ук иң башта сөйләгән хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям юл хакларыннан шулай ук кешеләргә зыян итмәгез дип әйтә. Ягъни үтеп йөрүче, үтеп баручы кешеләргә зыян итмәгез ди. Һәм нинди зыян булырга мөмкин? Аллаһ илчесе моны башка хадисләрдә ачыклый. Һәм бер хадистә әйтелә, кешенең 3 каһарыннан, 3 ләгънәтеннән сакланыгыз ди. Һәм сахабалар сорадылар, нинди 3 ләгънәт ул дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сулык, күлләр, елгалар янында яки кеше йөри торган юлларда, яки күләгә урыннарында йомышларыгызны үтәүдән сакланыгыз дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ни өчен? Чөнки шул йомышны күргән кеше ул җирәнә. Ул моны яратмый. Ул хәтта шушыны эшләгән кешегә бөтен начар дугаларын, бәддугаларын кыла. Каһәрли, хәтта ләгънәт кылырга мөмкин. Кешенең ләгънәте безгә, әгәр дә ул хаклы ләгънәт булса, кешегә нәрсәсе белән куркыныч, ул Аллаһы Тәгаләнең ләгънәтенә сәбәп булырга мөмкин. Ул не означает то, что турыдан-туры Аллаһ ләгънәт аны кыла дигән сүз түгел. Ләкин ул бер сәбәп булырга мөмкин. Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте ул нәрсә дигән сүз? Ягъни Аллаһ рәхмәтеннән сөрелгәнлек. Лишение милосердия Всевышнего Аллаһа дигән сүз. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, шул пычрак эшләр белән кешегә зыян итү ул нәрсә була? Ул менә шушы Аллаһ Тәгаләнең ләгънәтенә китерергә мөмкин дип әйтелә. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә ушбу әйберләрдән сакласын. Шулай ук юлда башкаларга зыян китерә торган әйберләрдән юлны чистарту хәтта ул җәннәткә кертә торган бер сәбәп булырга мөмкин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мин җәннәттә рәхәтләнгән бер кешене күрдем" ди. Ул ничек кергән җәннәткә? Ни сәбәпле? Ул ди, юлда кешеләргә комачаулаган агачны кискән өчен җәннәткә керде дип әйтә. Агач үсеп утыра, ләкин кешеләргә комачаулый. Кешеләр үтеп барганда я иелеп узарга тиешләр, я йөрергә авыр, я машинамы, атмы нәрсәме үтә алмый. Һәм кешеләргә файда китерим дип, менә шуны алып кую, шуны кисеп ату, юлны чистарту, ул хәтта синең җәннәтле булуыңа бер сәбәп булып торырга мөмкин. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә юлларда йөргәндә дә, трассаларда да бер абзыйны беләм, ул яшь вакытында бик зур аварияга очрады. Нәрсәгә очраган бу? Юлда утын пүләне ятканда, шуңа машинасы белән тиз барганда, шуңа эләккәндә, тәгәрмәче шартлап, бу в общем бик авыр хәлдә булган инде. Шул абый әйтә, шуннан соң дип әйтә, юлда барганда әгәр бер нәрсә күрсәм туктап алам ди. Без разницы мин анда КамАЗларны үтеп киттем, мин ашыганмы, нәрсәме, фәләнме, төгәнме, туктыйм, обочинага чыгам, алып куям, шуннан соң юлымны дәвам итәм дип әйтә. Менә бу җәмәгать үрнәк эш. Менә бу җәмәгать үрнәк эш, һәм менә без моңа иярергә тиешбез. Һәм юлны чистарту иман билгесе дип әйтелгән хадисләрдә. Шулай ук зыян итмәгез дигән сүз юлларда җилдертеп йөрү машина белән. Бик тиз йөрү.
Одно из правил, когда мы должны удерживать, очищать дороги от какого-либо вреда, это когда человек гоняет, превышая скорость на автомобиле. Особенно в жилых зонах, особенно рядом с большими домами, где есть люди, очень много людей на улице, где могут быть дети. А дети, они же не знают правила дорожного движения. Он непредсказуемо может выбежать на дорогу. Аллах сакласан. И человек, который превысил скорость, который несся, как, не знаю, как угорелый, он может навредить этому ребенку. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, шушы юлларда тиз барып, башкаларга зыян китерү ул була торган хәл. Шуңа күрә ул хакны да үтәргә тиешбез. Яки машинаң белән тротуардан йөргәндә. Мәскәүдә күрсәтәләр инде, Казанда күрсәтәләр, пробкаларда кайсы бер бик акыллы булган адәм актыклары, алар тротуарга чыгып, янәсе пробканы үзеп чакмакчы булалар. Бер хәл, әгәр дә тротуар буп-буш булса, берәр дә булмаса, ләкин кайсы бер вакытта бит тротуарда кешеләр бар. Ул синең каршыңа килә, ә син барасың аның каршысына, бар инде кит инде кырыйга, бар инде нит инде дип. Ул аның хакы. Тротуар машина йөрүш ясалмаган, кеше йөрер өчен ясалган. Һәм шуңа күрә син аны кырыйга чыгаруың, син ул кешегә зыян китерүең, зулымлык китерүең булып санала. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, юл хакларыннан башкаларга зыян китермә. Машинаң белән, атың белән, арбаң белән, үзең белән зыян салма дип әйтелә. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, юл хакларының берсе ул сәламгә җавап бирү. Әгәр дә берәрсе үтеп барганда сәлам бирә икән, ул ислам әдәпләреннән берәр кеше басып торса, һәм икенчесе үтеп барса, иң беренче итеп үтеп баручы сәлам әйтергә тиеш, сәлам бирергә тиеш беренче булып. Шулай ук яшь кеше олыларга сәлам бирергә тиеш, һәм сәлам бирү әдәпләре алар бик күп. Ләкин әйтергә теләгәнем, үтеп барганда үтеп баручы сәлам бирә. Ә басып торучы, юл кырыенда торучы, ул сәламгә җавап кайтарырга тиешле. Ваҗиб дип әйтәләр галимнәребез. Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсенең 86-нчы аятында әйтә: "Ва идә хуйитум битахиятин фахайю биахсана минха ау руддуха." Әгәр дә сезгә сәлам бирсәләр, шул сәламне яхшырак итеп кайтарыгыз ди. Тагын да камилрәк итеп, еще более полноценной формой возвращайте приветствие. Дип әйтә Аллаһ, яки шул ук сүзләрне әйтегез ди. Шул ук сүзләрне әйтегез дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм кызганыч бүгенге көндә бигрәк тә зур шәһәрләрдә үзара сәламләшү бик нык сирәк иде. Кайсы бер вакытта сакалы булган кеше электеге сакаллар да әзрәк иде бит инде. Шулай бит теге сразу белә идең, бу намаз укый, бу нитә әйме, һәм сразу сәлам бирә идең. Хәзер андыйлар да күбәйде теге. Үземнең дә шулай булганы бар. Читтән үтеп барганда бер сакаллы ирне күргән идем. Читтән барып сәлам алейкум дип кулны булган идем. Бу меня сәерсенеп карады да папиросын чыгарып, тәмәкесен чыгарып авызына капты. Ул мәйтәм гафу итегез, ялгышканмы икән мәйтәм. Һәм шуңа күрә, менә мөхтәрәм җәмәгать, әйе, бүгенге көндә теге сәламләшү бик сирәк әйсә дә, без аны арттырырга тиешбез. Үзара сәлам бирү, ул бит инде арабызны да йомшарта торган, бер-беребезне туганлаштыра торган бер эш булып тора. Һәм шуңа күрә юлда булганда да беләсеңме син ул кешене? Белмисеңме, сәлам бирү тиешле булып тора. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кыямәтнең галәмәте ди. Кыямәтнең галәмәте, кыямәт җитү, кыямәт алдыннан кешеләр бары тик белгәннәренә генә сәлам бирерләр дип әйтелә. Һәм соңгысы мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе әйтә, юл хакларыннан яхшылыкка, изгелеккә чакырыгыз ди, һәм бузыклыктан тыегыз дип әйтә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Кунтум хайра умматин ухриҗат лин-нас, та'муруна бил-ма'руфи ва танхауна 'анил мункари ва ту'минуна билләh." Ягъни, сез ди, уммәтләр арасында чыгарылган иң хәерле уммәт идегез ди. Сез изгелеккә чакырдыгыз ди. Ягъни, шушы уммәтнең сыйфатлары изгелеккә чакыру һәм бузыклыктан тыю. Һәм Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр дә берәрегез нинди дә булса бузыклыкны күрсә, кулы белән үзгәртергә тырышсын" ди. Әгәр дә булдыра алмый икән, теле белән битерсен ди. Әгәр теле белән дә битерә алмаса, ул вакытта һич югы, күңеле, йөрәге белән каршы булсын,
һәм бу иманның иң зәгыйфь халаты дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуңа күрә хаклыкка чакыру, изгелеккә чакыру һәм бузыклыктан тыю ул исламның аерылып тора торган бер сыйфаты булып торды. Ләкин шул изгелеккә чакырганда яки бузыклыктан тыйганда исебездә булырга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать, ул эшләр хикмәт белән башкарылырга тиеш. Синең сүзләрең белән тагын да зуррак бузыклык килеп чыгарга тиеш түгел. Синең сүзләрең белән изгелек түгел, бөтенләй капмага каршы якка китү булырга тиеш түгел. Ягъни кешегә матур иттереп, күркәм итеп җиткерә беләсең икән, әйт, җиткер. Ләкин әгәр дә син катып бәреләсең икән, сүзләреңне җыеп әйтә алмыйсың икән, ул вакытта синең дәшмичә калуың хәерлерәк. Чөнки әгәр дә әйтсәң, ул гаугага, талашка, ызгышка китерергә мөмкин, һәм ул кешенең тагын да начаррак халәтенә килүенә сәбәп булырга мөмкинсең, Аллаһ сакласын. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз һәммәбезнең дә хикмәтләрен арттырса иде. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә күркәм әдәп, әхлак насип итсә иде. Юл хакларын үтәргә һәммәбезгә дә насип әйләсә иде һәм гөнаһларыбызны ярлыкаса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.